Мактап йөргән кунак аш алдыннан киләди, тотар халык мәкале. Бик нык мактаганы килгәч әле үзе дә ашны пешереп куя. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм инде бүгенге кунаклар белән сезне таныштырырга рөхсәт итегез. Димәк, баштарбыз без уң яктан, минем уң ягымда басып торучы легендар шәхес дип әйтергә бигрәк тә сәнгать өчен, татар эстрадасы өчен, татар башкорт сәнгатьләре өчен дә кушып әйтсәк, бик күп хитлар, бик күп җырлар авторы. Автор башкаручы, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Зифа ханым Нагаева. Алкышлар белән гадәттә. Зифа апа дип әйтсәм генә жарыймы? Ярый. Ассаламу алейкум. Рәхмәт. Зифа апа, хуш киләсез безнең студияга. Инде сезнең көндәшегез белән таныштырыйк сезне һәм безнең телевизион тамашачыларыбызны. Димәк, Зифа апага бүген көндәш булачак. Әлбәттә, көндәш дип әйтәм инде әлеге аш бүлмәсендә. Алтын барс премияләре лауреаты, шулай ук автор башкаручы. Дөрес әйтәм бит? Хәзер инде ул күбрәк азнакайда, ләкин Казанда үзебездә дә әле заманында эшләп киткән иде. Булат Җиһаншин. Сәлам адаш, сәлам. Сәлам Булат. Сәлам. Я, күреп торам, һәрбер кунаклар кебек сез теге буш кул белән килмәгәнсез. Бүләкләр дә алып килгәнсез. Булат, беренчедән сәлам юллыйбыз Татарстанга, Башкортстан сәламнәрен тапшырасы килә ихластан, һәм инде шул кадәр тәмле тапшыруга ничек күчтәнәшсез киләсең, дип әйтәсе килә. Менә яңа гына әле табадан төшкән генә 120 җыр белән дөнья күргән менә бу язманы тапшырам һәм Татарстан тамашачысы, телевизор караучылар, һәммә шушы TMTV каналын яратып өлгергәннәрнең гомерләре алма кебек булсын дип, менә бу DVD язманы тасмада калдырып китәм сезгә. Рәхмәт. Бай булсын хәзинәгез. Рәхмәт. Ярый. 120 җырның да авторы Зифа апа үзе. Дөрес әйтәмме? Дөрес. Сүзләре дә, көе дә. Я, Булат. Булат, менә мин алып килдем мин Ознакайдан. Ознакай башкортка якын. Тәгъдә бит инде читтә генә торасыз менә. Мин уйлаган Зифа апа алып килер башкорт бала дисәм, мин там бу татар бала дип әйтермен. Бу чыннан да башкорт бала. Син инде караңгы төн җиткәч тиз генә Башкортстанга кереп, тегендәге умарталардан балны алып, менә Башкортстан бала дип ерак түгел бит. Рәхмәт Булат, бу бал белән тәмләп чәй эчәрбез, әле тапшырырбыз тәмамлаганнан соң. Димәк, әйдәгез тәмле көрәшебезне башлап җибәрик. Игътибар экранга. Я, инде кунакларыбызга тапшыруның шартын аңлатырга кирәктер. Һәр хәлдә караганнары булса да, шулай ук искә төшереп китим әле. Бирелгән әлеге ризыклардан, монда инде ингредиентлар дип әйтикме, иң мөһиме аның балык, әлбәттә, синдә дә балык, менә сездә дә балык дигәнсең. Әлбәттә, яшелчәләр, дүге, май, бәрәңге һәм яшел үлән дибез инде без. Шулардан берәр кайнар ризык һәм берәр төрле салат әзерләргә кирәк. Шарты бик җиңел, бик гади, ләкин вакыт турында баска кирәк. Вакыты бар. Я, кемнән башлыйбыз? Без фора бирик инде җегетләргә. Булат. Запайма. Әйдә, Булат, син. Карале, шундай да сикеләм, мин бүгенге җиңүне Зифа апага бирәм, чөнки мин кухняда минем хатыным бар. Ярый, син әле җиңү биргәнче. Барыбер теге пешермичә котылмыйсың, нәрсә дисәң дә барып пешерәсең Булат. Пешереп карарбыз. Без шунда җиңүне бирәм дисәң, юк нәрсә. Әйт син менә. Нәрсә эшли аласың бу балыктан? Балыкны кыздырабыз, дүгене кыздырабыз, бәрәңгене кыздырабыз. Дүгене пешермичә генә кыздырасың. Юк, пешереп алабыз ай. Привет, 5 минут пешерәбез. Балык. Барысын кыздырасың, син кыздырган ибер. Ая. Өтә кыздырган ибер ашаган егеткә ошамаган ансы. Юк, мин бу инҗиңеле шуңа. Инҗиңеле. Ярар. Зифа апа, менә сез инде хәзер гади генә Булат әйткәнчә бөтен нәрсәне кыздырамыз, sizнең бөтенләй башка иберләр тиеш үзгә дип әйтик инде. Юк, мин гомумән бик кыздыруга каршы ук. Бөтенләй каршы түгелмен, мин дә яратам. Бик ул кадәр барысын да кыздырып ашау ягында түгелмен. Шуңа күрә инде җиңелчәрәк халыкка, башкаларга да диета ягыннан да җиңелрәк була торгандан уйлап әле басып торамын. Балыкны без духовкада куячакбыз, фольга да булачак. Анда рис белән бергә эшләячәкбез. Шулай ук шак кына аны бүрттереп алырга кирәк булачак. Һәм инде шул вакытта без инде аның эшләгән вакытта, әзерләгән вакытта карарбыз. Сөйли барыбыз дирәй бит булат. Һәм җиңелчә генә салат диета ягыннан шулай кулай була. Булды. Уңышлар дип калыйк, андый-мондый кирәк булсам чакырырсыз, яме? Кирәк булырсыңдыр. Ярдәм кирәк булса. Әле Булат дигәне. Ал. Инде өлгергәндә
Вакыт дедим бит. Әлбәттә дөрес эшләргә кирәк. Һәм сезгә әле бүген ярдәмгә киләчәк. Вакытның ничек булат? Шыбыркы шартлату бармы монда? Ничек башлыйсың соң? Шыбыркы шартлатмыйм инде мин, уклау белән генә. Алай булгач та мин имренче чиратта яратам иратка эш кушарга. Менә мен иптәшем тик тора башласа, минем куллар җибырдап тора, бер тоттырга. Шуңа күрә инде балыкны Килә тормасы диме? Шуңа сахиттәге фейер кулна тоттырып, әйдә. Хатын кыз әзерләгәндә ул кадәр булмый. Ират әзрәк кысылып кына калса да уң канатын тыккан кебек була ди фәрештәнең. Менә бу балыкны хәзер булай әйтәбез булат. Ярдәмләшерсеңме? Әйе, әлбәттә. Әйе. Менә бу балыкны менә бу Ярдәмләшкә сыртыннан. юк инде ансы. Шулаймы? Ярабыз менә моннан. Ярабыз да сөягеннән алып чистан 2 пластина ясыйбыз 2 як Баба, сез бик каты психологтыр мөгаен теге шуны бит шалт сизми дә калдыммы? Үзем ризалашкан. Сизми дә калдым. Әйе, хезмәт өстәл артында булып басып пиши башлаган. Ә мин инде шак башка якларын әзрәк кенә мин салатка әйберләрне караштыра тора башлыйм. Шул вакытта Димәк, моны хәзер менә бу саныннан гына, сыртыннан гына бүләбез. Буеннан буена бүлеп Булат, чыгабыз. синеке бик яхшы килеп чыга бугай. Аннан Әнә Булат сөякне кебек эшлибез моны. Юк, менә Булат икенче төрлерәк технология белән җыйп, менә син башына менә булай ярып чыгаргач, җәелеп ята ул, күрсәтеп биргәч үзем шәп тә бирәм инде, алай булгач. Шуннан соң инде ашабыз да сөяген менә шулай кул белән шатырдатып алабыз. Булай. Әйе. Икегә аерабыз. Икегә ярыла, икегә ярабыз. 2 пластина була ул. Бер ягы сөяге тегендә кала, бер аннан кулына ала. Булдымы? Булды. Кем өйрәтте дисәң әйтмәссең Әйе, ярабы. теге үзем белдем дип Әмин инде менә хәзер карыйм, каяларгадыр не сала башлыйбыз. Тураган. Анда кем катнашучысың дип аптырап калдым мин. Бу NLP дип атала була. NLP. Нейролингвистик психология син әйтең бит үзең дә сизмәдең бу эшкә Ничек эшли башлаганымны дип. Анда бу эшкә җигелгәнемне. Папа. Сили барабыз бит әйбә. Бездә безне тапшырда беренче тапкыр. Әйе. Безгә инде кемнәрдер икешәр тапкыр килешләр дә бар. Без аларның биографияларын өйрәнеп бетердек, диярлек. Сезне әлбәттә беләбез инде радиода эшләгәнегезне беләбез. Училищесында, башта музыкаль училище укыганыгызны. Музыка педагогия училищесында укыдым. Әйе, педагог. Һәм әле Музыка укытучысы. А? Музыка укытучысы. Без коллегалар у яктан сезнең белән. Шулаймы? Инде Бик әйе. яхшы, бик күп. Аннан соң сез инде әле психологка да укыган бит. Әйе. Югары белемле психолог. Янсы да бу. Психолог кешеләр белән эшләүме? Әйтик, яисә нидер реабилитацион анда үзәк тәме, яисә сез мәктәптә дә эшли аласызмы? Юк. Ул белем белән. Ул белем белән кайда психология кирәк табыла, шунда эшли алам. Ләкин миңа ул тормышта бигрәк тә кирәкле булып чыкты. Чөнки радио 20 елдан ашу радио хезмәтендә гел журналистикада гел кеше белән эшләдем, артистлар белән гел тамашачы белән эшләдем. Гел балаларымны тәрбияләгәндә, менә хәзер инде оныкларымны тәрбияләгәндә дә кирәге Барыбер кирәк. бик чыкты Ул кирәк. бөтен кешегә дә кирәктер дип уйлыйм, бигрәк тә Әйе. безнең илдә. Әйе. Шулаймы? Җибаба, мин дөрес эшлиме моны? Менә дөрес эшлисең, бер ягын хәзер сөяксез Алып ягын кирәк. ал, иске ягын сөяксез ягын, аста сөякле ягыннан калганын сөягын аерым кул белән генә күтәреп, җыртып кына алырга кирәк була. Кара Булат, син бик менә Булат яхшы эшләде аны. Икегә бүлмәгән. Булат, син әллә синдә хатын эшләтәм әллә ул өеңдә? Юк, мин беренче тапканмын бу. Әйдә, ялганлап утырма әле. Юк, чынлап. Без аны ник уртага бүләбез? Чөнки без өлешлибез, өстендә һәрбер кешегә чыгарлык итеп. Аха. Әйе. Монда эшләр җитә инде, син, мин һәм ул дигәндәй. Син TV-дә эш кирәк кеше микәнсең? Бу кемне чигелгәрә инде. Әйе. Зипапа, булды сезнең балагыз. Эшләдем, турадым, сез Ей, кушканча. афарин. Молодецсың. Менә хәзер монысын куеп торабыз. Хәзер моны эшлисең барысында. маринатлыйбыз. Булат, бигрәк уңган булып чыгып, менә суган турарга кирәк инде хәзер. Менә бит. Шулай. Әсәди әле. Йомшак агачны. Нишли? Белмим ничек. Кайсысы сиңа җайлырак була? Кайсыда? Кайсы Кайсы да да ярый. Ярый. Ритеп торыймы, баг итеп? Баг итеп турарга салатка. Салатка. Юк, нигә? Монысын нитәбез, кыздырып алабыз без майда. Кыздырамай гына ярый, ярый. Юк, ничек тә яраганы бит инде тәмле нинә бармый. Юк, зурда ярый. Мин инде маринатлап алам менә хәзер. Ярый. Әйдә, җырлар турында сөйләшик, сез җыр иҗат итү менә иң беренче җырлар турында минем. Безнекеләр Булаттан да, Булат инде әле хәтерлидер шулай ук беренче җырын. Әйе. Ничә яшьтә булды син? Яшьтән иҗат итә башладыңмы? Күп еллар элек инде. Күп еллар элек бу 20 ел элек була. Нәрсәдә уйнап? Синтезаторда уйнап. Анас Исхаков сүзләренә язган җырым. Көтәләр. Синең җырың. Әйе. Бу мин монда килгәч, теге Барс медиада эшләдем бит инде юк. Аны ялгыш язганнар көтүләр дип. Көтәләр дип.
Хәзер соңгы вакытта менә иҗаткан Менә соңгы вакытта шулай ук Барс Медиа белән ТМ-ТВ каналы белән дуслар бит инде без. Шуңа дуслар сездә юк. һәм инде менә шушы сезнең ТМ-ТВ премиясына яздым мин Гимн. Гимн. Гимн обратно әлек. ТМ-ТВ радиодан барамыз. ТМ-ТВ. Юк. ТМ-ТВ. Бу гимн узгач әлбәттә инде яңгыргач бара башлады ул менә хәзер 15 көннән соң. Менә авторы кем? Булат. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Шуның өчен синең клипларны бер ай күрсәтәбез, яме? Яхшы. Яхшы. Я, Назиф апа, сез Менә мин дә мактан алам, мин үземнең яраткан туган радиом Юлдашка гимн язган. Шуңа күрә һәр даим ул минем яңгырап тора, бөтен чараларда. Хәзер яңгырап торамы әле? Хәзер дә яңгырый. Анча ел инде гимнга. Анарга байтак хәзер, бер 6-7 елдан артык хәтта һәм аны бөтен чараларда да аны башта куеп җибәрәләр. Шуңа күрә мин дә бик дулкынланып та тыңлыйм һәм сөенеп тә менә үземнең көндәшемнең уңышларына сөенеп басып торам кара егетләрдән. Афарин. Ну, сез бит инде җырлар, гомерләр зая узмасында саны китсәң, яме бәхеткә түзеп кара. Излеп ярлар сөймәгез, баламның баласы. Хәзер әле бик күп җырларны башкаралар сезнең әле тагын менә бер шундый ни китте дип әйтикме? Бер ташкын, бер дулкын китте җырларыгыз. Бер вакыт әнә үзегез әйтәсез бит радиода вакыт югы язырга дип. Хәзер яңадан радиодан киткәч җиң сызганып ничәдә языла ул җырлар? Җырлар гомумән баш Тәүлекнең кайсы вакытында менә? радио хезмәтендә эшләгәндә төрле вакытта языла иде. Шуңа авырракка туры килә, радио хезмәте җаваплы, үзең беләсең радиода эшләгән булат. Әмма ләкин барыбер үзенекен әйтә, теге асфальтын тишеп чыккан кебек языла торган иде. Әле инде хәзер бигрәк, гомумән языла ул җыр язгананы бөтен кешеләр моны әйтә ала. Ул яки ул баш чистарып информация югалгач төнге 4-ләрдән, 5-ләрдән уята, иртәнгә табан языла. Гомумән кеше азрак чакта аяк асты тынган вакытта үзең белән күңел сөйләшергә калган шундый. Yo, 4-тән чигин, 4-тәсе бит баянда уйнап җырлар иҗат итәсез. Ул уята. Йоклап ята, тормыш яшигез. Ой, баян, шыңгыр килә башлый дигәндә. Нәрсә булды икән? Алай гына килә башламый. Илһам килде дип. Алай гына килә башламый. Мин яши идем Сипайлова бистәсендә. Так. Шун Сипайлова бистәсендә яшәгән вакытта өч бүлмәле фатирда яшибез инде. Мин бит инде халык бит икенче көнне иртән эшкә барырга торалар. Ә минем төнге 4-тә җыр туа. Хәзер утырып бит инде сызгырып утырып булмый аны бит яздырып куярга кирәк онытмаска. Баян алып утырам, җыр язам, шуннан тотыналар батарея кагарга. Халыкка иртән эшкә бит инде бу ни галәмәт, моның теге түбәсе кузгалды микән урыннан дигән кебек. Халык. Ну шуннан борчылу тудыра башладым халыкка. Мен әйтәм, шәхси йортка күчәргә кирәк, булай булмый. Менә шулай итеп, гомумән байтак җырлар шулай онытылып та калгалый. Язып, менә башыңа килгән язып куймасаң. Шуңа күрә торам да, минем өйдәгеләр өйрәнеп беткәннәр. Алар рәхәтләнеп, шул баян тавышына шулай кирәк кебек җырлыйлар. Мырылдап җырлый минем иптәшем мин җыр язганда рәхәтләнеп. Шуннан җырды язып беткәч, җылашырга торып утыра. Җырлашырга. Җырлашырга түгел, җылашырга. Җылашырга. Җырлашасын, җырлашырга. Үзем җырлыйм, ул җырлыйм, ул җылашырга торып утыра минем белән бергә. Менә шул. Менә шулай җыр язу серләренә дуслар төшендек әле генә. Зур рәхмәт. Зиф апа, төшегездә керәме? Килер. Көйләр төшкә минем элегрәк керә торган иде. Минем төшкә керә, шулай уянып китәм, яздырмасам, онытыла. Онытыла. Шулай бик дөрес мин аңлыйм. Син бит гармонда уйнамыйсың, син синтезаторда, анда гармон. Әле синтезаторга наушник киеп, аны үзеңдә калта тыңларга була. Булар. Баянга алып тыгып булмый. Без бер юлы сөйләнә торыйк, шайтырык торыймы? Бигрәк ялкау икән Зифа Нагаева диерләр. Менә хәзер ансына без кыздырырга куябыз, хәзер куябыз. Анда безнең суган. Суган белән кишер. Бу эссе ризыкка, икенче нигә. Ярар. Менә хәзер яндырып җибәр әле үзең. Яндырабыздан су кисе тагын. Булат онткан диерсең монда хәзер. Балыклар чистарта. Бушка булганда майны күбрәк салыйм әле. Сал. Идә азрак. Май яратабыз. Yo, май ярату дигән нәрсә бит әле. Майды яратабыз. Дөрес туклану белән чынлап та шөгыльләнгән кеше. Әйе. Байтак. Әле беләбез әнә шул Галаданиядә ясаган әле ачтыру курслары, шундый терапиядә бар инде ул. Әле менә без сөйләшеп торган идек, тапшыру башлаганчы. Пол Брек, безнең уртак белгән бер дустыбыз. Әйе, дөрес. Методикасы буенча икән. Дөрес. Нилектән килеп чыккан бер бу? Нилектән килеп, бер заманны баш авыртканга да русчам йөрәккә ярамый башлады, йөрәккә дә русчам башка ярамый башлады. Китте, русча әйтсәм, разруха китте организмда. Шуннан соң инде табибларга баргач бит һәркем үзенең органына яза. Ярамый, аллергия да җитмәсәм инде. Бик җаваплы хезмәттә эшләп, бик
Йөрәккә якын алгансыз йөрәккә якын ала. Ул творческий кешеләр, иҗат кешеләрен үзең беләсең. Шуңа күрә берникадәр йөрәкне таушалдырганмын икәнне табиблар бик кат иттереп операция эшләрләр дип күрсәттеләр ишекне ачып кына. Яткызып салдылар. Салып өлгерәлмәделәр шул. Бер ай әзерләделәр дә мин шуннан 12 куплет шигырь яздым да син миңа мин сиңа ярдәм итик дип чыгып качтым мин дәваханәдән. Син кемгә дип әйттең? Йөрәгем белән сөйләшеп. Йөрәк каш диде инде. Йөрәк янында күбәләк әйләнеп йөри дип анда шундый сүзләре бар. Күбәләк әйләнеп йөри дигәнне аңлыйсың инде син. Күбәләккә кашан әйләнә йөрәкләр. Шуңа күрә шуннан киттем инде минем дәваханәдә калдылар табибларым инде бездән башка сиңа юл юк бар. Скальпельләрен тотып кара. Барыбер киләсең. Инде. Шын да шулай булды инде. Аннары ни? Салатырыга лейме. Суганда салыйммы? Суганда салыйда бергә алар бер-берсенә комачаламый. Юк, суган белән кешеләр дус бит алар. Алтын су төскә кергәнче без синең белән сөйләшә торганчы, Булат белән сөйләшә торганчы без Көттереп качтыгыз да? Качтым да шуннан соң мин әйтәм Аллаһ Тәгалә шундый бер методика бирсәң иде. Кемнән барыйм, кая барыйм, кемнән белим. Тотып аяктанмы, баштанмы тотып нәшай селкитә торган бер әйбер кирәк. Шуннан әйттеләр инде шундый методика бер каяда бара алмаганда дарулар да бөтенсе хәзер шулай ярдәм итмәгәндә төрле методлар бар. Аларның берсе ачтыру серләрен өйрәнә башладым. Шул полбрикка кирип киттем инде. Аннары таныштырдылар бик яхшы традицион булмаган ысул белән дәвалана торган табиб белән таныштырдылар. Бик рәхмәтле мин аңа мин. Һәм шулай ачтырып, сез 5 ел дәвамында без иптәшем белән байтак кына ачтырдык 73 Ничә иптәшегездә анда ачтырдыгызмы ни? Аны ачтырдым, экономия булды. Ул тук причем дип сорыйсы киләме? Аны йөрәге авырта, ул ирендә ашатмый ярар Аның корсагы авырта башлаган иде, чөнки танавына килеп җитеп килә иде. Әйе. Шуңа күрә ул минем арттан китте, ул бер юлы 20 килограмм. Җегетләр әйтергә кирәк, хатын-кызга караганда исегездә калдырыгыз. Алар тиз ябыга, алар күбрәк алып ташлыйлар, ябырсалар. 20 кило алып ташлады. 5 ел дәвамында без 14 көн дистиллированный су дибез бит инде аптекада алып, шуның белән без дәваландык һәм без бик моның неен күрдек. Нәтиҗәсен күрдек. Йөрәгегезне барып күрсәттегезме соң аннан соң? Күрсәттек генә түгел инде анда халыкларны үзебезнең арттан иярттек күбесен. Һәм инде бүгенге көндә дә без хәзер үзләре нормаль ашар, бөтенесе ачтыра ди. Юк. Әле дә нормаль ашарга гына тырышмыйбыз. Ул алай гына булмый, авызыңны гына каплап куярга түгел. Менә иртән син йөгергән кебек мин дә һәрбер көнне иртән 2 километр шақырым араны йөрәмен һәм һәр бик күп упражнениялар күнегүләр эшләмим. Йөрәс әле теге скандинавский ни беләнме? Юк, ансы инде әле мин ул хәтле карт түгел бит ансы әби йөрәкләргә ансы. Ансы әби йөрәкләргә. Син мине сөйләндереп. Әйбәт. Булат әнә эшләп бетә инде хәзер. Без маринад иттерегез әле әйдәгез. Хәзер маринадладык, булды, ул әзер. Ул әзер. Дөгесен бүрттерелгән әзер. Менә хәзер икенче табага куябыз креветкины. 1-2 минут сикертеп алабыз. Без хәзер шимшке майында. Сикертергә дигәндә. Көнбагыш майын алабыз да. Әйе, алыштырыйк урыннары белән. Янда сез үзегез сикертеп алыгыз аны, әйме? Әйе, сикертеп. Табаны бирәм. Булат, синең хәлләр чексин дигәнне нишәттең аңлат әле. Юк, менә ул таралмалырак булсын өчен башта кыстырып алырга кирәк. Беренче. Син шуны беләсеңме? Мин аны кичәгенә генә белдем. Ирәндең. Әйе. Махсус теге әзерләнеп килдең инде син. Но мин бит монда дөге буласын белмидер. Юк, кыздырып аласың, алсын пешерәбез суда. Әйе. Сезгә бит нәрсә сунда куярга кирәк аны. Әйе, куярга кирәк. Дөресме? Дөрес. Су менә монда. Җитәдерме? Сәйдә булат. Без шул эшлек әле, яме. Монда гына. Кайнап торсын, бераз пешереп торсын, чөнки вакыт дигәне шунлап та бер урында тормый. Дөрес туклану дигәне менә Зифа апаны иштем, методларын, методикаларын. Синең барым бер аргумент, шуны диета дигәне бер гаиләдә, бәлкем тормыш иптәше. Яратам шуны ашыгып фотом белән, әйе. Но без яратабыз менә ничек дим? Файдалы ризыкны яратабыз. Мәсәлән. Менә бәрәңге файдалы ризыкмы? Ну, бәрәңге ашыйбыз инде, әйе. Ә менә итне бик яратмыйбыз без. Тавык итен генә кай вакыт кына ашыйбыз. Вегетарианнар. Вегетариан түгел инде. Юк. Әйтәм бит тавык итен кыздырып ашыйбыз без. Курица, цыпленок, табака. Кыздырып ашыйбыз, дөрес туклану ди, Кызган иберне. Мин яратмый аны. Ярар, дуслар, мине монда полный эшкә җиттеләр бүген. Шуңа күрә мин тулайым. Күптән монда эшләгән юк, тулайым аш нәрсә пешерү процессына җигелдем хәзер. Җикте Зифа апа. Рәхмәт. Күптән шулай җиккәннәре юк иде. Зурус. Әйдә, безнең аш бүлмәсе ошыймы сезгә менә, карагыз, матурмы? Аш бүлмәгез бигрәк матур, искитәрлек. Аш бүлмәсе белән безне центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә журналистлар урамы 56 чеп тоннаштан центр мебели кибетенә без
зур рәхмәтләребезне ирештерәбез. Инде әлеге матур эшләмәләр менә бу помидорлар, чикләвекләр, әнә карабудай рәсемнәр күрәсезме? Аларны исә безгә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Индиго компаниясе оригиналь фартуклар һәм элмә такталар да ясыйлар. Аш бүлмәсенә һәрвакыт керәсегез килеп торсын өчен, аппетитыгыз теге уянып торсын өчен дип әйтик инде без аш бүлмәсендә Индиго компаниясына мөрәҗәгать итегез. Һәм әлбәттә инде безнең спонсорыбыз, генераль спонсорыбыз Кукмара Металл заводы Ашык акционерлык җәмгыятенә без шиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкин. Сез заказ бирәсез, икенче көнне үк өегезгә алып килеп тапшыралар дия. Без инде монда кыздыру эшләрен дәвам итик. Кыздырабыз, сорыйбыз. Мин сөйләгәндә Алтын су төскә кирип киләме? керә бу ха. Кидереп куймаямы? Юк, кидермибез, бераз кибетәбез бутын. Дуслар, мин бу эшне эшләгән арада сез тәмлек рәштә реклама карагыз әле, яме? Реклама. Бу кадәр кисәкләрне икешәр алырга оят булыр ул. Булат алалмас. Нема була? Алайса, бөтен эшне мин эшимдә бүген җиңүче итеп тә үземне куярмын, кем белә. Кара әле син ялда иттермисең безнеме? Әлбәттә, монда ял итәргә килмәдек бит. ТМТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген автор башкаручы Зифа Нагаева һәм аның көндәше шулай автор башкаручы Булат Җиһаншин диргә була. Кыздыралар пешәләр, мин дә булышам, хәтта мине дә җиктеләр әлеге эшкә. Зифа апа инде менә хәзер юмда туктатып кына калды, инде тизеп бетлесендә шак. Таңгына калды. Духовкага затканчы балыкны бик кызыклы иттереп баша диге җәйде. Бүрттереп Мариновать итәбез дибез инде шул. маринадлангандыр инде ул. Анарга сиптек специялар дибез менә шул. Тәмләткечләр. Борыш, тәмләткечләр сиптек, аннары тузлап берникадәр вакыт тотып алырга кирәк. Тотылды инде. Дөгене бүрттереп алдык, үзе күрдең бит инде, әйме? Хәзер инде менә хәзер Балыкны матур итеп төзик. балыкны өлешләп азак бирерлек итеп салабыз. Һәркемгә менә күренеп Порция. порция дибез өлешләп, менә һәркем күренеп торырга тиеш алганда күренеп торсын бирегә. Юк, без аны урта нигә куймабыз, без аны бүлеп бирибез кешесенә. Алайса теге кешегә куйсаң алдына, алыгыз дип алып бетерәләр икешәрне дә. Солай да. Юк, менә бу кадәр кисәкләрне икешәр алырга оят булыр ул. Булат алалмаслар. Утны гына сөндермәсәләр. Ярар, Булат. Булат, бу вакытта Булат нәрсә эшләде? Кишерне кыздырып алды да. Кишер, суган кыздырып алдым. Һәм менә балыкны әзрәк тузлап, шуны үстенә салдым. Синекеләр кызыклы булга. Менә сине Берәр шука салмыйсыңмы? Мин теге тавыш режиссеры буларак, звукоизоляционный капкач. Әйе. Тавыш юк. Вот Инде монда юк әллә? Юк, идем монда түгел. Менә монда булдырырга кирәк. Диге салдык бу вакытта. Диге салдык. Менә бу дигене алырга. Диге алабыз бу. Кара Булат, син иретәм. Хәер. Әмма Зифа бакыбы кем иретсәләр, үзем белдем дигәнме? О, таралып тора. Ничек таралып тора, чөнки без аны кыздырып алдык. Башта кыздырып алдык. Әйе, кыздырып алдык. Зифа апа шулай. бик матур сул. 15 минут. Җитте. Менә Булат. Хәер. Алайса, бөтен эшне мин эшимдә бүген җиңүче итеп тә үземне куярмын, кем белә. Без күтәренке кайф белән. Син арып кайтасың инде бүген. Син бит инде повар. Син менә суларын сыпкамы? Обязательно. Мин инде менә баягына бик тырышып матур иттереп син алтын су төсләргә керткән кишер белән суганны хәзер менә шулай җәйдем. Әле үзем тураган суган белән. Әйе. Шуннан хәзер инде аның өстенә сибәбез менә шулай үлән. Үләнендә. Үләнне нинди мөкрисең шуны сибәсең. Үлән бер вакытта да бузылмый. Урамга чыгасыз да теге чалгы белән печән чабып керәсез дә. Газоннан. Торасыз шунда. Әйе, бузмый шуң. Я, әйдәгез хыяллар турында сөйләшик, мен чөнки ничек хыяллар турында сөйләшәсем килә. Җавапның бар бит хыяллары. Бөтенесе диярлек чынга ашты дип берсе генә Койсыза. хыялга чынга, дисәргә чынга ашмый калды ди. Үзе сөйли хәзер. Әйдәгез Зифа. Хыяллар тормышка ашты. Сөйләп эшләргә, эшләп сөйләп. Менә иң тәмле җиренә сорау бирдең бит. Ничек туктап тормыйсың инде? Кара әле син ялда иттермисең безнеме? Әлбәттә, монда ял итәргә килмәдек бит. Әйе. Хыяллар барысы да тормышка ашты, чөнки үземнең алдыма куйган бөтен максатлар бала чактан, яшьлектән барысы да өлгәштем. Тырыштым, булдырдым, җырлап яшим һәм әле бу көндә бигрәк бәхетлемен дип әйтә алам, курыкмыйча. Булат, чөнкиләрдә мин үземне булдырган баскычта, үземнең җырларымның дулкынында тибрәлештә генә торам. Иркәләнү дәрәҗәсенә җиттем мин хәзер. Мин менә иркәләнеп кенә, менә бүген иркәләнеп кенә сезгә килдем. Минем алай бик вакытлар булмый торган. Менә шул иркәләнеп яшәр вакыты. Ләкин хыялларым арасында бик матур уйдык Татарстан белән бәйле, мин Башкортстан якларында булган максатларым барысы да тормышка ашты. Әйтәсем килә, шундый бүлек хәтердә калганнар бүлек, чөнки менә онтылмаслык
дәрәҗәләр белән бәйлеләре. Менә атказанган сәнгать эшлеклесен бирде Татарстан. Шул кадәрлек рәхмәтле булып яшимен мин. Мин аны бик бәя, зур бәя дип кабул иткәнмен. Бик горурланып сәхнәләрдә игълан иткәнне тыңлыймын. Һәм инде аннан да артык шул 55 яшь вакытында алган идем. Татар үзәге мине бик зурлады. Һәм шунда бигрәк тә хәтерләрдә калганды, төшкә керми торганы ул Минтимер Шариповичның үземдәй дәү кәрзин белән чәчәкләр миңа бүләккә китертергәне. Әйтергә кирәк, безнең Башкортстанда ул сәламәтлеген ныгытканда Красноусол шифаханәсендә без Фәнвали Әхмәтов белән концерт куйган вакытта беренче тапкыр чәчкәләр күтәреп шулай менеп килә сәхнәгә. Фән китәргә итә инде кулын биреп, рәхмәт дусты инде, алар бит бер-берсе белән инде бик яхшы танышлар мөнәсәбәттә. Юк әле бу сиңа түгел әле, сиңа мин бик күп бирдем инде чәчкәләр диде. Ул менә шулай кискен борылып, миңа чәчәкләрне китереп, минем аякларым тотмады шунда. Ә менә хыял тормышка ашмый калганы, бөтен хыяллар да татар мәркәзе, безнең дөньябызның ние Казан, Казан урамнарына килеп Тукай һаваларын сулыйбыз, Сәйдәш моңнарын тыңлыйбыз. Яшәп булмады, булмый калды. Шунысы гына чак кына китегрәк бер хыялның китегрәк җире тәңгәл бар. Киңәш итәм, Сифапа берәр елга квартир снимать итеп яшәп карага Казанда. Шыңга ашсын, Тукай җиргән урамнардан җиреп, Салих Сәйдәшев иҗат иткән шул йортларга кереп, шунда хәзер аның исемдәге биналарда хәзер чыгыш ясап, концертлар карап, Аны уйда юк түгел, син минем берәр ел теге квартир снимать итеп торыгыз, теге нәрсәне әле. Кара син Әлеге хыялны тормышка шарышып этләнеп кара әле тагын бер студент тормышында яшәп калайсың. Менә шунысын да әйтә алам. Хәтта мин шуны да хәзер булдыра алам дип сөйләм, булдыра алам. Менә ишәп карамаска. Уйлап карарга. Просто анасын ошап китсә, шуны да кара әле әйбәт икән дип. Аннан соң инде күченеп китәргә дә була. Юк, бөтенләй Башкортстанны ташлау мөмкин түгел. Ул мине булдырган Башкортстан бит, мине ул шәхес ясаган Башкортстан тамашачысым, радиоларым. Ике арада матур гына, акыллы гына бер иҗатчы булып йөреп ятсам, бик зур бәхет булыр. Ойда була. Яхшы. Әйдәгез, Айсан, сөйләгәндә эшләми яна. Хәйер. Синең чыкканда балык. О! Ярап булмый Исе бу чыга булашта. Балык. Балыны жаратабыз без. Синең монда креветлар Креветкалар. диге белән бергә салдыңмы әле? Хәйер. Дигәне кире салдыңмы әле бушатсың? Кире салдым, чөнки әле пешеп җитмәгән икән. Шулай. Инде күрмичә калдым. Ишә булды әле бу дип. Яр салатыңны эшлә. Яхшы. Кайсын туктап торырга жарам булат. Булат. Я симена шунап та безнең бу безнең оешмадан киткәннән соң дип Ашарга ярыймы? бар. Ярый әлбәттә. Тукта алыгын ашарга ярамый әле аны. Алып барышында сөйләргә кирәк дине абай. Давай, брат, давай. Боларда ниләр башкарып җирдән ниләр эшләп җирдең? Аякларга барып чыктым. Башкортстанда булдыңмы, Татарстандамы? Башкортстанны мин бик яратам, Уфада буларга бик яратам. Анда бик күп дуслар минем. Гомумән бөтен җиргә кайда чакыра мин булам. Хыялым турында инде менә мин бер хыялым бар иде, тәмле көрәш нәзәрәк алып барырга дип. Булат, менә бас әле. Аха. Әйдә бас әле. Менә алып бар. Тәгъни шундый шуң башырабыз. Бей туктагыз, яңадан пешерә башлыйбыз дип. Йо, давам итәбез. Әйдә. Дуслар, бүген инде кунакта безнең Әйдә. Forbes'та 5-нче урын алучы олигарх Булат Байрамович. Һәм шундый сорау нишләп бу фамилиясын һаман үзенең хатынына бирми. Агар да хатыныма бирсәм, ул фамилияны Юк, бай кеше сорамый диләр. Минем милкәтемә аннан соң менә милкәтемә дәгъва кылачак бит аннан соң. Шуңа гына. Менә Зифа Нагиева Дмитрий Нагаев белән алмашылган икән фамилиясын. Әйе. Менә бүген аны белдек. Сургутка концерт куярга баргаштан реклама калдырып киттек. Реклама калдырдык. Нагаева шулай дип бирдек тә инде ни кирәген шуннан миңа Сургуттан шылтыраталар инде. Сезнең чыкмады рекламаларыгыз. Ниндидер Нагиева гына килә дип. Анда урыс милләтеннән булганнар, мине Нагиева дип чыгарганнар. Вот. Менә шуңа күрә алышмадык. Мин ашарга Шаяру. Ашап бетерәм хәбәр исен. Булды мине хыял өчен ашты. Булды, зур рәхмәт. Ярар, рәхмәт дип Син анда. күрәсең менә нишләгәнде Теге булат. ящикка 1000 сумны куярсың. Кайсы? Салып. Булат. Ярый булды. Азак таптырма миннән тагын нишләтең бу балыкны. Менә хәзер каймакны азрак су белән бутадык. Менә бу диета ягыннан файдалырак дигән кая бер кеше аны майонез белән эшли. Шуңа күрә майонез урынына әшмәтән кулланабыз. шул, аның да проценты азракны алырга кирәк тә, су белән кушарга кирәк. Теге майлылыгын аз. Майлылыгын. Инде шуннан анарга кушарга кирәк бурыч, азракны тәмләткән, туз да азрак кенә чаккан. Менә теге
майлылыгы аз булган каймакны гомумән аңламыйм инде аны. Бер апа килгән бит шулай авылдан беләсезме? Юк әле белмим менә сөйләдем. Килгән дә шулай иттереп хәзер балаларының фатирында калган, моны калдырып киткәннәр. Күргән тегендә ни? Мәсәлән, сливки дигән бер моны инде бу белмәгән нәрсә икәнен сит эзләп җиргән. Алган да ичкән моны хәзер шул сливкины. Менә бит шәһәр сыерлары дип әйтәләр. Ситләрдән инде куя дип әйтәләр. Шуның кебек була. Мин дә элек чакта шулай басканмын да шәһәр дигән 6 яшьтә. Истер тамак безгә якын бит инде Ургаз районына. Шуннан чыгып басканмын да карап торам ди. Нәрсә карап торасың туганым ди икән әнинең сеңлесе апа. Шәһәрнең шәһәр инде бигрәк матур. Шәһәрнең кешесе күп, шуңа матур. Безнең авыл бигрәк бәләкәй шул дип торган булган. Шәһәрнең аның сыерлары да икенче шул. Sütleri de mal indi buna diye. Ая. Ya hazır vakitte sen Aznakay bilen Kozan arasında. Ая. Turuşum Aznakay'da da. Ознакайда да бар студия, монда да егетләр реал студия белән бергә эшлибез. Килгәләп киткәләп эшләп. Ая. Җырлар җитәсең, аранжировкалар. Аранжировкалар, менә Илһам Шакировның дискысын менә 70-80 елларда язылган җырларын тагын да бәтләтеп, сыйфатландырып, мастеринг ясап, тавышын тагы да якынайтып, Илһам ая шундый диск чыгарды Илһам белән бергә. Илһам заказы буенча. Илһам заказы буенча. Илһам заказы буенча. Так, мин аны килгән, мин бүләк итермен сезгә. Бар, шапар диск артыннан. Хәзер гә. Без монда пешерә торып, сиңа нәрсә барысын булат? Юк, менә пешерсен инде. Пешер инде ул пешер. Я зипа зат ягын без менә. Булды. Бер 35-40 минутлар, чөнки балыгы бик ире булганда, филиганы алганда без бит зуррак балык алдык инде. 30 минутта җитә. Бер 35 минут кирәк булачак. Менә хәзер фольга белән кипмәсен өчен, менә бик татлы гына булсын өчен хәзер фольга белән өстен матур иттереп каплап куябыз да. Маңа сыр салмыйбызмы? Монага түгел, ул аның өчен түгел. Булды монда бер-бердә кирәкми. Ике катлап итәбез моны. Ике катламасак, менә аркылыга эшлибез, чөнки менә бу кырларын менә булай итәргә. Хәзер. Бу ел үзегез. Хәзер син миңа шур. Аннан әйтер, Булат дөрес капламагансың, шуңа гына булып чыкмаган. Югана үзең бәйләнсең, әле каралы бер эшләмәде. Бу затабызмы? Затабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дибез. Ишкә затыйга дибез моны. Әйбәт булып пешә бу. Әле мондый рецепт белән бер нәрсә пешергәннәре юк. Шулаймы? Я Булат симәсе яши бала, сәбратна элек. Булды үзен ТМТ привезтап шул тантанасы, һәм син шунда гимн яздым, ТМТ телеканал өчен. Ул тәкъдим белән кем чыкты? Шундук риза булдыңмы? Һәм бик тиз иҗат ителдеме ул гимн язу? Җиңел эшме, авыр эшме? Чыклар ТМТ каналы редакторлары. Һәм инде риза булдым шунда ук. Һәм инде кийин чыкты. Тиз чыкты, аны тиз туа. Аны бит аны аранжировкасы, шигыре язды. Хәзер бирләрдән шигыре. Шигыре Гөлфия Шакирова. Кийин тиз язылды, тиз. Син кине аранжировка белән бергә язасыңмы? Әллә башта Юк, башта. Ки башта туа. Башта. Ая. Так, ярар башта. Аннан соң инде утырасың шуны теге демо вариант ясап. Фортепианода, аннан соң аранжировка башласың. Да, теге ударные, бас партия. И так далее. Һәм башкалар. Димәк, аңа бер тәүлек вакыт җитте сиңа. Аранжировка белән юк инде, әлбәттә. Аны бер ничә атна ясадым. Һәм инде бик матур килеп чыкты менә. Рәхмәт. ТМТ телеканал исеменә зур рәхмәт яңа сиңа гимнәчә. Үзегә рәхмәт. Биләштекме? Булат, менә минем бер Там бер хыялым бармы? Юк, бу әзер. Салат әзер? Бу салат түгел, бу дүге белән, сыр белән әйткән бит. Торт белән шундый, овощной торт. Җиһан шинча торт инде бу. Ая. Ашарлык дип. Ашарлык, әлбәттә. Ну, ризыклары тәмле булса, аны бит сез алгансыз. Җиб апа. Әү. Сезнең белән иҗади планнарыгыз. Әле бит бу көннәрдә сез әйткән әлеге дә баягы Татарстан башкаласы Казан каласында сезнең концертыгыз була. Ла иртәгә түгелме соң инде? 23 апрельдә имтихан инде, бик зур имтихан. Чөнки Уфада яшәгән без Уфа тамашачысы безне үз итеп, тәнкыйтьтә без анда иң зур тәнкыйтьче дә ул, иң зур
Тәкъдим дә бөтен яктан да Уфа тамашасы үземнеке. Ә менә чит җирдә шундый имтихан 23-нче аннан арали Җәлилдә дә булабыз, Әлмәттә, Түбән Камада да булабыз, 26-сында Чаллыда да булабыз. Без инде менә зур шәһәрләр буйлап йөрибез. Біз инде дулкынланып Татарстанга килгән саен без дулкынланып киләбез. Чөнки без монда теге без әллә кем без менә безне күргезәл дип түгел. Җырларымны бөтен күләм 2 республикада җырчылар җырлап, һәр даим шушы тарафларда таратып йөриләр. Ләкин үзем белән якыннан күзгә күз, күңелдән күңелгә күпер итеп аралашуларны күптән көткәнмен. Һәм инде еллар үтте, байтак кына аралаша алмыйча тамашачылар белән Казан, Татарстан якларында хәзер соңгы елларда шушы юлга аяк бастым һәм бик зур рәхмәтле мен тамашачыларга алданып көтеп калам инде. Рәхмәт. Әлбәттә, тагын бер чакырып аласыз. Менә иртәгә достар, сез дә филармония концертлар залына килә аласыз. Әлбәттә. Апаның концертына үзегез менә сез ул җырларны язасыз бит, аны җырчылар башкара. Сез аны үзегез артыннан шул җырларны башкару хокукын калдырасызмы? Башкара аласызмы шул җырларны? Автор бик гәпләшә торган тематика. Әлбәттә, бу четерекле мәсьәлә. Четерекле мәсьәлә төрле. Авторлык хокуклары турында. Минем карарым буенча, менә автор башкаручы үзе язган җырны ул аның баласы үзе тудырган. Ул нинди күләмдә, нинди диапазонда, нинди яхшы итеп җырлый алам ул аны. Ул аны бик җиренә җиткереп профессиональ күләмдә җырлый алмыйм, ләкин аның баласы. Ул аны ничек китергән дөньяга ул шундый бала. Шуңа күрә автор башкаручы һәр вакытта кайчан тели үзенең кайсы җырын хокукы зур. Тәүлекнең кайсы сәгатендә буна карамастан һәм җырларга тиештә. Хәтта беләсең Булат, булай диләр. Менә бер җырымны ишеттем, бызганнар инде тагын. Үзең башкаруда ишеткән, мин үземне мактаганнан әйтмим, кемнедер артистны хурлаганнан түгел. Чөнки аны беренче чиратта ничек күп күңелдә ничек туган, иң беренче ничек итеп кабул иткән, күңелдә туган ул үз балаңны китереп дөньяга чыгарган. Менә шуны кабул иткәнгә. Гомумән әйтәсе килә, автор башкаручылар кебек, мин дә үзем бик күп җырлар, минем бит җырлар күп, барысын да җырлап бетәр түгел. Бик яратып кына җырлаганнан җырлыйм, ләкин аларны әлбәттә мин җылы кулларга тапшыра киләм. Үзем җырланган булса да, мин бит инде ул артистлар кебек әллә кайларга чыгып майдан тотып йөри алмыйм. Минем җырларым матур тавышлы, профессиональ кимәлдә җырлаган артистларның сәләте белән илләргә таралып йөри. Шуңа күрә бу бик зур бәхет. Автор башкаручыларның җырларын башкарулары бик дөрес дип уйлыйм мин. Менә Булат безне тыңлап тора. Булат минем белән килешердер. Шулай бит Булат? Әлбәттә. Ул бит инде җырлар язгач, әйттегез бит инде. Җырлар безнең балаларыбыз. Без аны җырларга хокукыбыз бар. Һәм инде кайбер җырларны мин шулай концертта җырчыларга әйтмичә генә җырлап алам. Менә галасына. Папаны әйтеп. Мин синнән икенче төрлерәк буларак, мин әле кайберсен үзем җырлап туйгач кына бирәм әле мин. Алай кашык кына алып җырламыйм әйе. Менә хәзер инде. Башта килеп чыгар, кара ничәгә килеп чыкты әле ул? Үзем башкарыйм әле дип. Юк, бу монда шаярып сөйләгән бар инде, мин аны шаярып та әйтәм. Кем белән ничек сөйләшеп куясың кайсы җырчы белән? Кайсы рөхсәт бирә? Индивидуаль. Аннары Булат, баланың җырның атасы бар, баласы бар, әнисе бар. Шулай бит, баласы җыр, әтисе, әнисе бар. Менә ничек син уйлыйсың? Менә Булат үзенчә уйлыйдыр. Әтисе кем җырның, әнисе кем? Киеме сүзләреме? Монда мен күбрәк көйне башта кабул итәм. Менә мин шундый һәр кешенең үзенең бит җырны кабул итәм. Мин шуңа күрә чит ил җырларын да тыңлап йөрим, аны нәрсә җырлаган аңламыйм. Күп очракта бит теге җыр үземә кирип калгач кына асын теге тәрҗемәләрен карап алам әлбәттә. Кайсы бирләренең шундый тәрҗемәләре бар икән, куркыныч. Бөтенләй шашагадан. Шуңа мин күбрәк көй кабул итәм иң беренче чиратта, аннан соң гына текст. Но әлбәттә инде бар шундый текстлары бар кайсы бер чиратта. Юк, менә монда мин синең белән гәпләшеп кайтып китәм, чөнки дә кем ничек уйлый? Нинди генә яхшы көй булса да, көйне бозып куя торган текст килсә, фундамент. Ул әлбәттә юкка чыгара. Нигездә йортны салганда иң беренче ни куясың? Менә шул сүз. Гомумән Тукай заманынан килгән шул элекке вакытлардан килгән, мин генә китереп чыгарган бу уйланулар түгел. Алсы да хәптәшеп булыр әле. Җырның зур мәгънәсе. Шуңа күрә мин Аллага шөкер шул яктан бик бәхетле, кытлык кишелмим. Атасы да үземдә, инәсе дә үземдә, утырам да язам, торам да язам. Аллага шөкер. Рәхмәт. Юк, булай иң беренче текст туадыр. Суррогатлары юк минем. Текст канасы. Менә ансы бик кызыклы сорау. Ул бик кызыклы сорау. Бер нәрсә дә юк, чипчиста бит менә хәзер. Әле җыр юк. Иртәнге сәгать 4. Бүтән гаилә җыклый. Принципа фатырды так. Китте сүзгә. Менә мәсәлән, тәмле кереш турында хәзер җыр яза кирәк.
Тәмле. Сүздән чыга, көйдә чыган бер әллә башта кеше Жауап биреп бетеп киләсең. Чөнки менә шулай җыр туа. Менә син ничек күрсәтәсең, шулай туа җыр. Җыр туганда сүз үзенә урын эзләп, матур сүзләр тәмле көрәш турында эзләп кизли башлый. Менә үзенә урын, ул үзенә утырырга, менә фраза дибез бит инде, җөмләсе җырның, әйме? Өстендә утырырга уңайлы позиция изли, урын изли. Аны матурларга мелизмалар изли. Менә шулай туа үскәнем җыр. Нигездә сүз килеп чыга бара, килеп үзенә урын таба бара. Сез пешергән ризыкларны ашап бүгін өйгә кайтып, тәмле көрәш турында җыр язып барыйм әле менә. Сез әйткән принцип буенча. Шалтыратырсың Кулыма инде. баянымны алып, җыр әгәр дә туса, итсегә шалтыратырмын. Әгәр дә менә шалтыратмаган булсам, мин укыдым димит шуңа. Әгәр дә шалтыратмаган булса, димәк җыр тумаган. Кызганыч була инде. Безнең очрашуда тумый калган булып кала. Кызганыч булып кала инде. Аның хыялың шул булса, тегермәнеңә салып куйсаң, үзе уйланып йөри ул шунда тәгәрәп. Тегермәндәме? Килеп чыга ул бер заманда. Ай күңелле булды сезнең белән, вакыт үткәнне сизми дә калдык. Ризыкларыгыз инде әзер дип уйлыйм. Хәзер дегустация ясар вакыт килеп җитте. Аңарчы кабаттан әйтик әле безнең спонсорларыбыз хакында, әлеге матур ашу белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Журналистлар урамы 56 йортта урнашкан Центр мебеленә рәхим итегез дуслар. Һәм инде әлеге матур эшләнмәләр, менә бу кыярлар, помидорлар, кахва күрәсез. Шуңа аларны урнаштыручы Индиго компаниясе турында да әйтеп узыйк. Индиго компаниясе оригиналь фартуклар һәм элмә такталар ясыйлар. Аш бүлмәсенә һәр вакыт керәсе килеп торсын өчен Индиго компаниясенә мөрәҗәгать итегез. Димәк, сезнең ризыкларыгыз пешеп чыкты. Хәзер дегустаторны чакырырга вакыт җитте. Шуңа күрә әйдәгез тәмле көрәшебездә реклама карый. Я, инде хәзер монда бәя чыгарыр вакыт килеп җитте. Ой, куркыныч. Ай, куркынычны. Беренче урынга чыгар идегез, әгәр дә бер генә әйбер калды. Булат, әгәр дә менә 3нче ризыгын ясамаган булса. Гадәттә җегетләр безнең тураганда менә мондый эшләр белән турыйлар әле, бу нормально тураган. Я достар, дегустация ясар вакыт килеп җитте һәм бүген килеп җитмәде әлеге дегустатор дигәннәре. Шуңа күрә Алланың рәхмәте бүген дегустатор ролендә үзем булачакмын. Яратам шуны. Гадәттә кемдер киләдер, ризыкларын карап үз фикерен әйтә. Шуңа мин бүген үзем казый, үзем хөкемдар. Гадәттә без бу яктан башлыйбыз булар. Ашык инде. Ашык инде булар. Аларында аш сикилде. Балык ризыгы булды бүген табын түрендә. Балыктан төрле ризыклар һәм әлбәттә сада. Гадәттә безгә бер салат ясыйлар, Булат инде ике бер әмәлләп куйган монда. Мин аңламыйча да калдым, күрмичә калдым. Үзем дә ничектер. Аңлата тор инде миңа, әйдә салат. Так, бу инде Традицион. Традицион. Кыяр, помидор салаты, шәй. Кыяр, помидор һәм борщ салаты. Һәм борщ салаты. Петрушка да бар анда. Ашаган бардан. Майонез белән түгел, май белән. Атын ашаган бар. Менә бусы нәрсә? Бу дөге белән сыр. Ашыйлар менә булат. Шулай булып аша иле. Моны бер тапкыр ясаган барымы? Бер тапкыр гына ясап караган бар иде. Ну, Әле креветкалар да бар менә. килеп чыкмаган юк. Килеп чыкмаган инде вакытта. Ну, бүген бу бит инде икенче мәртәбәсе. Кәҗә балыгында бер әлешин калып барыбыз, менә да булды. Мин үземә бер пирәр порция имеш. Янымда хәзер салдым. Кыяр, помидор салаты. Ярыймы? Тузы урында, барысы да урында. Монда фәлән сәйте булмый. Салат инде. Так, исен ашыбыз. Кана рәхәтләнеп ашый бу, әйме? Шундый нема җифа па, бик авыр. Ой, бигрәк яхшы эшкә кергәнсең икән, Булат, ә? Синеп уянмай. Креветка белән. Монсы инде кызык ризык. Кызык ризык диләр. Кызык Мен ризык. аңлатма таба алмадым бу ризыкта, әйме? Үзем дә белмим. Исеме юк әле моның. Аның бар шундый исеме ризотто дигән. Ул нәрсә, ул италиякларында, юк, сыр түгел. Ризотто ул пулау. Менә дигеле ризыкка белән сәсләсәләр, ул булак пулауга әверелә. Синең үзенчәлекле бик кызык, һәм инде балыгың. Иң кызыгы балык пешкән. Аны таралып язган иде. Узак пешердек. Һәм бик тәмле булган. Булат, Мин бик монда шат. бәйләнерлек урын таба алмадым. Бу ризыгны аңлап бетермәдем, асылны төшә алмадым. Кызыклы үзенчәлекле шундый ризык. Балык, иң мөһиме балык пешкән. Мин безнең үзем ашармын. Карарбыз, киттек. Тигәккә. Язив апа. Зур түземсез белән көткән. Рәхим ит. Салаттан да бирәк менә бу кайнар ашны. Ну, шулай да салаттан башлыйбыз. Сез миңа бүлеп бирәсезме? Сез хуҗабикә,
Мен келдім қонаққа деп. Мен әйткәнемчә, Кунакка килдем. бүлеп кенә бирмим, сине сөендерәсем килә. Булар җиңелрәк аш, әлеге дә баягы диета ягыннан уйлап эшләнелде бит инде барыбер да. Монда инде сыр да шуңа теге каты сыр алмадык, Хохланд алдык, пластиналары гына йомшак, кисеп кенә салырга. Креветкалар белән яшелчә салаты, бальзамический уксус дигәнең теге пишмакта чакта әйткәнең менән бу пишмакка сибелгән иде. Шулаймы? Әйе. Яратам аны шундый бераз гына. Әйе. Кызыклы соуслар булса, менә кызыклы соуслар белән салатны болгатсалар, бигрәкләр дә Хәзер җитә. креветка инде электрик инде. Электр бар Электеме? креветка, бер креветкасы бар. Так. Хәзер менә Мен моңа проба сала торганда сез Әйдә, миңа әйдә, икенче ашны атырыз. Так, менә креветканы электрдән махсус икене хәтта 2 креветка, помидор һәм бер кыяр. Менә шундыйрак. Ташлык булыр инде. Папа, мне надо будет бери, пожалуйста. Була туктале менә капшыру тәмамланганын, беткәнен. Зибаба. Бик тәмле. Булганмы? Сен эшкә белән ашасам ярыймы менә шулай? Ярый. Авылча әйтеп ашасаң да ярый. Балыгы. Бөтенесен бергә кабатырган шул менә бүлеп биргәндә кара, менә кунак килгәндә менә шушылай иттереп кискен бүленә, стенасын бүлгән кебек бүлеп алына, өлешләп. Бергә кабарга кирәк. Хәзер. Тәрлекән авызыңа якынрак китерсәң, килеп җитәсең. Бәлкем кашык белән эшләргә кирәк. Шуны әйттем, авылча рәхәтләнеп кабып кара дип. Барысын да бергә кабып карарга кирәк. Чынлап та сен эшкә белән кергәнче кашык белән керә. Менә шында. Үзебезчә авылча без. Бүтән ингредиентлар бер юл туры килгәндә тәмле була. Тәмле була. Кирде бу. Тәмле. Кирәгән әле бу. Үтә. Кирә башлады гына. Сата. Табылмый. Мера тукты галига. Я, инде хәзер монда бәя чыгару вакыт килеп җитте. Ой, куркыныч. Ай, куркынычмы? Ярар, бәя буенча әйтик, безнең инде Булат монда балыкны гади генә әйттереп, шундый дип әйтсәк тә булаймы? Ләкин ул гадилектән балыкның тәме үзгәрмәде. Гадилектә бигрәк. Гадилектә осталык диләр, дахилек диләр инде. Салат һәм менә бер эксперимент рәвешендә нәрсәдер диге белән иҗат итмәкче булды. Молодец, экспериментның батырлыгың өчен афәрин дип әйтәсем килә. Бу якта ризыклар барысы да җитешле, барысы да үз урынында. Әлбәттә инде салат та, монда ингредиентлары да туры килгән, бигрәк тә миңа аны менә заправка дип әйтәбез инде, соусы ошады. Уксуслар белән анда менә шу эшләгәнне бик яратам. Зәйтүн майы белән. Зәйтүн майы белән уксус әйе. Һәм инде менә бу икенче ашлык бик үзенчәлекле һәм бик тәмле. Сибапа, менә монда сез җиңү беренче урынга чыгар идегез, әгәр дә бер генә әйбер калды, Булат әгәр дә менә 3нче ризыгын ясамаган булса. Ә шул 3нче ризыгы сезне тигезләштерде инде бүген. Тапшыруыбызда. Шуңа күрә мин әйтәм монда хәзер. Зифа Анагаева җиңде дип, набырҗыклары Булатның менә 3нче ризыгы коткарып калды. Юк, мин каршы килер идем. Әйдә. Тигезлек билгесе монда бүген. Тигезлек әлбәттә. Дуслык җиңде дип Әйе, әйтер бик идем. күңелле булды икегез дә. Булат та ул теге сөйләде, эшләде, теге күңелле комментарийларда биреп барды үз ризыкларына да. Әйтәм, инде эксперименттан курыкмаган кешеләрне хөрмәт итәм. Шул экспериментлар аша үзе дә белмичә нәрсәдер ясап әмәлләп куйды һәм егет кеше өчен нәрсә иттереп әзерләү әле ул балыкны да һәм салатларын да шул әле гадәттә җегетләр безнең тураганда менә мондый эшләр белән турыйлар әле бу нормаль тураган. Эшләре дә әйбәт. Бу әле тапшыру өчен генә дип тырышмады. Мин карап тордым бөтенләй тырышлыгы өчен әйме. Чынлап эшләде. Менә шуңа тырышлыгы өчен мин тигезлек билгесе куям бүген. Икегезне дә котлыйм. Икегезгә дә рәхмәт әйтәм һәм безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы Ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп табаларны сезгә бүләк итәм. Менә бу табаларның асылы нидә? Үзенчәлеге ул да булса, алар менә шундый мәрмәр ислекле инновацион табалар. Мондый табада әгәр дә син пешерсәң, нәрсәдер кыздырсаң, ул ризык тагы да тәмлерәк була һәм аны әлеге кыздырганнан соң юып кую да бик җиңел. Без инде кыздырып та карадык инде бүген. Әйе, әлбәттә. Һәм игътибар итегез, менә әлеге табаларны алганда һәрбер Кукмара продукциясында дип әйтик, без таба буламы ул, кәч түре буламы, шундый фирменный Кукмара дип язылган логотип булырга тиеш. Оригиналь табалар гына алыгыз. Бу сезгә дә кала һәм әлбәттә безнең телевизион тамашачыларга Зифа чын күңелдән. Ой, рәхмәт зур. Сезгә тормыш тирәгезне, тормыш иптәшегезне төрле тәмле ризыклар белән кыздырып сыйлаган, димме? Була син дә шулай 8 март көннәрендә булса да
Әйе. Елга бер тапкыр булса да, өйләнешкән көнне булса да, Әйе. берәр Рәхмәт ризыклар булар. пешереп сыйлаямыз җәмәгатеңә. Зур рәхмәт. Яны телевизион тамашачылары сезнең алда. Сезнең берәр минут вакытыгыз бар, теләкләрегезне ирештерергә. Кем башлый? Әйдә булат. Зур рәхмәт сезгә, ТМТV каналына зур рәхмәт булат. Сиңа рәхмәт. Рәхәт миңа рәхәт. Сиңа рәхәт, синең өчен рәхәт бит. Уга рәхәт тә рәхмәт тә барысы да. Зифа апа белән бүген таныштым. Бик шат. Мин дә шулай. Сезгә дә зур рәхмәт. Я булат, я Зифа апа. Минем әйтәсе килгәнем әлбәттә бөтен өйләрдә кунак, дус, иптәш булган матур канал булып керде. Менә сезнең шушы зәңгәр экраннар шуның хәрәкәт юлы тукталмасын. Агымында һәр вакыт моңлы җырлар булып торсын. Шул моңлы җырлар арасында минем җырларым да урын алып торсын. Безне сөендереп, тамашачыларыбыз, зәңгәр экраннар каршында булган телевизор караучыларыбыз сәламәтлектә булып, гомумән тормышның рәхәтен һәм стәлдә генә түгел, ямин тәмин тормыштан, җырдан табып яшәсеннәр. Чакыруы өчен зур рәхмәт сезгә. Шулайтыгыз, шуны шәбәйтегез. Зифа апа булай булгач тагын бер чакырыбыз әле, җәме. Амин. Тагын бер чакырыбыз әле. Инде барлык телевизион тамашачыларыбызга да зур рәхмәт белгертәбез. Әлеге тапшыруны караганнары, күзәткәннәре өчен рецептларны язып алыгыз, язып өлгермәсәгез, интернеттан кабатланган өлешендә тагын язып алырсыз. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне һәр даим TMTV телеканалыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз.